Хәерле кич, без әлеге вакытта Ашан гипермаркетында достар белән яңа елга бүләк алырга йөрибез. Һәм дә Гаяз үзенең тәэсиратларын һөйләп йөрә. Нимә һөйләйм? Бөтәгез дә yetib килгән. Лайм икәнлек һаулык. Ат ялында ат кылып эшләргә. Это мне. Не только я бөтәһенә. Юлия әйтеп җибәрәм. Мин дә кушылабыз балаларга. Бу я әле ел үтмәгән бит әле уңышлы гына итеп үткәреп бөтен эшләребезне эшләп бетерәйек тә яңа елга яңа максат әйтәм. С новыми идеями, с новыми керейк, короче. Путешествуйте и отдыхайте. Хәзер юк катнашты әле. Коротко. Вот что я яхшы позитив позитив яңа елга әзерләнәбез. Киләсе елда да шундай волнала дәвам итәйек. Нимә кирәк? Миңа килегез. Яңа елда яңа бәхетләр, яңа өметләр һәм барлык теләкләребез тормышка ашырга ябыш. Все, ушай тегер. Всем пока.